Центральный bir vaqtda da işlənilgəni yox alar. Min bilgənini bir yurdumunda anda yolla. Әгзам Жәләлетдинов Казанның Залесный бистәсендә күптәннән яши, ләкин юллар гына мактанырлык түгел ди. Таң урамындагы шакыр-шыкырларның саны исәпләп бетергесез. 15 yıldan biрлек jürne jul bulğanı yox. Әйтергә кирәк, карамыйлар. Кашаннан бирле bir şey deyirlər. Кыш көннәрендә инде ярый хәзер әзрәк işi тарталар, булышалар, аты элеккеләр вакытта. Моннан чыгып булмый торганы. Авыл кешеләренә кирәк ремонт. Жолны ясасалар. Кем отказ бирә яхшы жолда булырга тиеш булсын. Әлеге гозырны территория иҗтимагый үзидарә җитәкчесе Валентина Виноградская Казан мэрына җиткерде. Самый большой задача и просьба к вам – это нам дорогу центральную, вы понимаете? Илсур Метшин быел әлеге юллар тулысынча төзекләндереләчәк ди. Бүген Казан мэры үзидарә җитәкчеләре белән очрашты. Привольный, Зурдәрвишләр, Займище, Вознесенский, Яңа Юдина барлыгы 10 бистәдән килгәннәр. Алар алдагы елларга планнар корып, шишәсе мәсьәләләрне уртага салып сөйләшә. Нас с городом соединяет. Безне Казан белән тоташтыручы юлның озынлыгы 3 чакрым ярым. Ул урман һәм зират аша уза, ләкин анда тротуар да юк, тыркышлар да юк, еш кына юл һәлакәтләре теркәлә. Кешеләрне дә бәреп китәләр. Дәрвишләр бистәсендә быел 350 урында яктырткычлар барлыкка киләчәк. Вахитов һәм Идел буе районнарында фонарлар белән тәэмин ителеш 80%. Привольный халкын су мәсьәләсе борчый. Үткәргечләр тузганлыктан күпләр куе казырга мәҗбүр. Поселку более 20 лет. Бистәгә 20 ел булуга карамастан су шелтерләре водоканал балансында тормый. Күпләр су җитмәгәннән зарлана. Бакча сезоны башлангач нәрсә булып бетәр? Илсур Метшин үзидарә җитәкчесен чыгыш ясаудан бүләргә мәҗбүр булды. Вы поливаете дорогой, очищенный. Сез чиста суны бәрәнгә сибәсез, ә ул эчү өчен каралган. Казанның торак пунктларына тулысынча чиста су килә. Хәзер аны Салмашы, Татваленко, Мирный бистәләрендә төзелгән яңа йортларда яшәүчеләр дә көтә. Для завершения газификации этих поселков необходимо. Бистәләрдә газлаштыру эшен тәмамлау өчен якынча 70 миллион сум акча кирәк. 13 урамны республика программасына кертү өчен гариза җибәрдек. Мәктәп һәм балалар бакчаларында урын җитмәү мәсьәләсе дә шактый четерекле булып кала. 2025 елда укучылар саны гына 190 меңгә җитәчәк. Шунлыктан Вишневка һәм Салмашы бистәләрендә кичекмәстән мәктәп һәм балалар бакчасы төзү кирәк. Мы первые, номер один. Казан Россия дәрәҗәсендә төбәкләр арасында балалар бакчалары һәм мәктәпләр саны буенча беренче баскычта. 1224 урынга исәпләнгән яңа мәктәп, шул исәптән балалар бакчасы да булачак. Объектларын быел төзү планлаштырыла. Казан бистәләренең үсеше өчен хәзер Казан башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Искәндәр Гыйниятуллин җавап бирәчәк. Бистәләрдәге төп проблемаларны 5 ел эчендә шишу бурычы куела. Руслан Судинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.